Язгы жылы сәлемнәр сезгә, дуслар. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыру вакыты. Әйдәгез, киләсе бер сәгатьтә матур җырлар тыңлап, сыйфатлы клиплар карап, бераз ял итеп алыйк. Сезнең белән мин Илмира Нәгыймова. Озын карлы кыш артта калды. Әлегә бик сизелмәсә дә, урамда инде яз, кояш та башкача карый. Сезнең ничектер, әмма минем тизрәк кышкы калын киемнәрне саласы һәм, әлбәттә, елмаясы килә. Яз инде ул. Урамда яз булса, лайыклы хитта яңа катнашучылар, хит-парадка яңа унлык килде. Кайсы җырчылар, нинди җырлар иң яхшысы булыр, моны сез хәл итәсез. Тавышларыгызны кызганмагыз. Бүгенге тапшыруның нәрсә турында буласын әйтеп тормасам да аңлыйсыздыр. Әлбәттә, без кызларга багышланачак ул. Сүз уңаеннан барлык гүзәл затларны халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйм. Кызлар, без иң яхшысына гына лайык. Бәхетле булыйк. Ә бәхет өчен безгә күп тә кирәкми бит. Бары тик ярату, игътибар, аңлау, хөрмәт итү, чәчәкләр бирү, матур сүзләр әйтү кирәк бит, әйеме, дуслар? Ярар, әйдәгез әле бу хакта ашыкмыйча сөйләшик. Хит парадыбызны Илназ Минвалиев ачып җибәрә. Без аннан хатын-кызның бәхете нидә дип сорадык. Җавап булайрак булды. Хатын-кызның бәхете ираттан тора. Яраткан кешесе нинди? Хатын-кызның тормышы да шундый. Иратларның бәхете гүзәл затларга бәйле, диде Илназ. Җырчы әйтүенчә, иратлар һәм хатын-кызлар бер-берләрен аңлап, кадерләп яшәргә тиеш. Илназ Минвалиев лайыклы хитта вакыт сыный җыры белән катнаша. Тормышта сынаулар азрак булсын дигән теләктә карыйбыз. Bir mucize kebek seni körü, dünyam yaktılıkka şırnaldım. Мұңлы жырда yüreğime kirdin, yaulap alıp anın kılların. Jankayımda seni bulsan da minem, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakit sınıy bizni şınlaptan. Jankayımda seni bulsan da minem, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakit sınıy bizni şınlaptan. Yanlarında gına bulur idim, devletlerinin her bir mizgelin. Ayanışlar bilen uyli küngel, bulay bulu mümkün tügelen. Jankayımda seni bulsan da minem, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakit sınıy bizni şınlaptan. Güreşünün mizgillerin kütüp, vakit sınavına tüzemin. Küngelimni anlar kişim diye, min bit seni uzak izledim. Jankayımda seni bulsan da minem, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakit sınıy bizni şınlaptan. Jankayım
чынлап та. Киләсе башкаручы Шибәр ханым, бәхетле хатын-кыз, 3 бала әнисе Алсу Фазлыева. Безнең соравыбызга ул кыска гына җавап бирде. Хатын-кызның бәхете гаиләсендә. Табигать безне әни булу өчен яраткан. Янда балалары йөгереп йөрсә, хатын-кыз бәхетле була, диде ул. Килешми мөмкин түгел, Алсуның җавабына җырда туры килә. Әниле йорт дип моңланыр ул. Игътибар экранга. Әни, сине йөрәк астында йөрткән, тормыш бүләк иткән, яшәргә өйрәткән, бөтен барлыгын сиңа биргән изге җан. Һәр баланың тормышы әнисенең аның өчен бәхет теләвеннән башлана. Әниләрнең зирәк киңәше безне гомер буе озата бара, мәхәббәте көч бирә. Әлеге язманы җир йөзендәге барлык әниләргә багышлыйм. Әниле йорт бәхете белән җылы бер көй каян. Әнкәемә кайтып килсәм, яшәр өчен көчләр алам. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Балаларым терәге син, киңәшләрең безгә бүләк. Йөрәгебез шашып тибә, сиңа саулык гомер теләп. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Яшә әле туган йортта, безгә бире бәрәкәтең. Булганына буласына, әни сиңа мең рәхмәтем. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Лайыклы хитны Ленур Биктемиров дәвам итә. Шин джентльмен буларак, Ленур иң башта барлык гүзәл затларны бәйрәм белән котлады. Аларга иң матур теләкләрен әйтте. Хатын-кызның бәхете нидә дигән сорауга
Ул гаиләдә дип җавап бирде. Күп хатын-кызлар бәхетне акчага бәйли. Әмма акча бит ул бер көнлек. Шуны онытмасак иде, диде ул. Әйдәгез хәзер сүзне үзенә бирик. Лайыклы хитта Ленур Биктемиров. Akburanlar seni küpten unuttu ul dizelerde. Salkın jiller süymi diyen haber alıp giselerde. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Yağmuruna hak yağıp gözlerini yaşırgende rahmet eytem yüzün aşkan altın bizek yaşınlarga. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Yazgı taşı senin yılın haman menden yıraklasa. Işan menin ırışırmın, suyuk hisin yoğaltmasıqa. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalganışını hiç butamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Bağından ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Нинди генә дәрәҗәләргә ирешмәсен яраткан кешесе, балалары булмаса, хатын-кызның бәхете тулы булмыйдыр, дип сөйләп китте Илзидә Госман. Хәзерге заманда хатын-кызлар артык көчле. Барысын да булдырабыз, эшлибез дә, балалар да үстерәбез. Үзебезнең гүзәл затлар булуын онытмыйк, бераз көчсезрәк булыйк, дип уртаклашты ул. Лайыклы хитта Илзидә Госман җилфер җил искәндә җыры белән катнаша. Матур ханымның матур җырын бергәләп тыңлыйк.
Алматыға сайрар кышылар, базы бойында кышылар, аңларсың хәлләремне. Алматыға сайрар кышылар, базы бойында кышылар, аңларсың хәлләремне. Таңнара тарсызлап сызылып, сағанаrsың үзіліп, аңларсың хәлләремне. Таңнара тарсызлап сызылып, сағанаrsың үзіліп, аңларсың хәлләремне. Хатын кызларның гына түгел, һәр кешенең бәхете күңел тынычлыгына бәйле. Сау сәламәт булып, рәхәт тормышта яшәсә дә, күңел тыныч түгел икән, кешене бәхетле дип әйтеп булмый. Чираттагы башкаручы да минем белән килешер дип уйлыйм. Күңелләребездә тынычлык, ә якын кешеләребез яныбызда булсын. Лаеклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Буранлап яуган ак карлар, өмет биреп күңелгә. Әйтәсе килгән сүзләрем моңнар булып түгелләр. Кабул булсын теләкләр дип атлыймын яңа көнгә. Теләкнең кабул булуы кирәк бит ул һәр кемгә. Аккышларның, аклык, сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның, аклык, сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Инҗе карлы аккышлардан тылсым көтә күңелләр. Кышларда да чәчкә ата мәхәббәт дигән гөлләр. Аккышларның, аклык, сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның, аклык, сафлыктан төсе, йөрәкләрне
Парадта үзенең тагын бер матур җыры белән Валерий Назаров килеп кушыла. Валерий өчен 8 март бәйрәме аеруча мөһим дата. Беренчедән, бу көнне ул ел саен әнисен котлый. Бу традиция. Икенчедән, 8 март көнне Валерийның хатынының туган көне икән. Хатын-кызның бәхете нидә дигән сорауны башкаручы риторик сорау диде. Гүзәл затлар җавапны үзләре дә белмидер. Шуңа күрә дә җавапны үзләре эзләсен диде Валерий Назаров. Егетләр, ишеттегезме инде киңәш? Яраткан кешемне ничек бәхетле итим икән дип баш ватып йөрмәгез. Аларның үзләреннән сорагыз. Сезгә дә җайлырак, безгә дә рәхәт. Урамнарда адашкан ялгыз бүре юлга чыга утка карый ялтырый ике күзе ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде. Сынауларым да бер үзе хаталарым да бер үзе карарларым яраларым йөрәгем ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде. Ялгыз бүресің син, ләкин ялгыз син көч түгел. Ялгыз бүре булып яну, кызыл жылы хис түгел. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмәм иде. Ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде. Табар өчен барадыр ул ялгыз бүре үзе ялгызлыкның горурлыгын эретер сөю сүзе. Ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде. Ялгыз бүре ишеләсә дә бер үзе ялгыз бүре итеп язмыш калдыра күрмәм иде. Лайыклы хитның февраль айы җиңүчесе Арслана март аенда да безнең белән. Бу елы ул Урсал тауда җыры белән катнаша. Арслана хатын-кыз бәхете турында сорауга үзеннән чыгып җавап бирде. Минемчә, гүзәл затларның бәхете балаларында, гаиләсендә. Тормыш иптәшең белән бер-береңне аңлап, терәк булып яшәүгә ни җитә дип уртаклашты ул. Сүзне Арсланага бирәбез.
bir kiydirsen, yağmurda kalıp şılan. Uysal tağda kara orman, kürsen ışığın mağısıman. Kütte aylar, kütte zeyler, sularında yüz almayın. Uysal tağda karlar yağar, baran indi tuz almayın. Күзлер килде, төсләр төрле, алтын киде кайгына. Усал тауны сары сарган, әллә шуңа кайгырам. Күтте айлар, күтте зәйләр, суларында йөз алмыйм. Усал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Күтте айлар, күтте зәйләр, суларында йөз алмыйм. Усал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Усал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Тапшыруыны Артур Исламовның клибы белән дәвам итәбез. Җырчы фикеренчә, бәхетне һәркем үзенчә аңлый. Шуңа да хатын-кызларның бәхете нидә икәнен төгәл генә әйтеп булмыйдыр, дип уртаклашты ул. Гүзәл затлар бәхетле булсын өчен, аларга игътибар, ярату, ягымлылык кирәк, диде ул. Шушылар янына матур сүзләр әйтүенә чәчәкләр бирүдә өстәсәк, тагын да яхшырак була. Шулай бит, кызлар? Yolumdağı şeşeklerde her kaysımız üse matur gülde. Kuldan kula kuş yaşalı, üzülmesin bizning yürek jürü. Aziz halkımız irinlerde ikmekdemi, rahmet yağsın tırış kişilerge. Bu turmuşның bütün yemi güçlü ruhlu batır kişilerde, irinlerde ikmekdemi, rahmet yağsın tırış kişilerge. Bu turmuşның bütün yemi güçlü ruhlu batır kişilerde. Dostlar kirek uzun yolda, yol көңілсіз барсаң ялгыз гына. Тамчылардан күл жайыла, бірге булсаң дүния матур булар. Җиргә бәхет тула, иреннәрдә икмәкдәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә. Бу тормышның bütün yemi güçlü ruhlu batır kişilerde, irinlerde ikmekdemi, rahmet yağsın tırış kişilerge. Bu turmuşның bütün yemi güçlü ruhlu batır kişilerde.
Nerede ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Nerede ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Рамил Хайретдинов әйтүенчә, хатын-кызның бәхете иратка бәйле. Әгәр дә сөйгәне гүзәл затны яратта, кайгырта, аңлый икән, ул бәхетле була. Хатын-кыз иратның ышанычлы аркасы артында булырга тиеш ди Рамил. Аның сүзләре белән Рамилә дә килешә. Нинди генә көчле хатын-кыз булмасын, аның иратка ышанасы килә, үзен саклаучы булуын тели. Иратлар көчле, ышанычлы булсын иде диде ул. Матур җырлы гаиләдән менә шундый матур, мәгънәле, җылы сүзләр. Аларның җырлары тагын да матуррак. Әйдәгез әле, бергәләп тыңлыйк. Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсен Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр Yazmış şilleri de yüreklerini Sağnu sağış bilen dilmesin Син мине кәминем бәхетемсин Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсен Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр тимәсен ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсен Мин бәхетле әйтергә дә куркам Бәхетемә күзләр тимәсен Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин
Лайыклы хитны Марат Галимов дәвам итә. Аның «Кышлар» дигән җырын күп тамашачы үз итте. Марат хатын-кызның бәхетен башка коллегалары кебек үк гаиләдә күрә. Яраткан кешесен очратып, балалар үстереп яшәсә, хатын-кыз иң бәхетлесе була ди ул. Бу матур вакыйгаларны һәр гүзәл затка кичерергә язсын. Ә Маратның матур җыры барлык кызларга бәйрәм уңаеннан бүләк булып яңгырасын. Җәяүле юл үтә, су буйлатып yüzә, күк киңлеген гизә, дәркемләп очалар кошлар, үзәк өзгеч аваз салып, җитә дип салкыннар кошлар, Аша кошлар, күчмә кошлар, җилпи, канат кагып, кошлар кебек ирекне мин дә яратам. Гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы Зәңгәр күкне иңли, тирә-юнны күзли, туктар урын эзли, чакрымнар гизәләр кошлар, кайтыгыз дип үткәч кошлар, Кайтыгыз зилләр гизеп, кунак булып, тагын кошлар. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы саубулашы. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы саубулашы. Хатын-кызга бәхет өчен нәрсә кирәк? Бүген җавапларны күп ишеттек. Һәм алар төрле. Нәтиҗә ясап, шуны гына әйтергә телим. Чынлыкта без гүзәл затларга әллә ни күп тә кирәкми. Безнең бары тик яратырга, хөрмәт итәргә, кадерләргә кирәк. Шул очракта барсы да яхшы булачак. Бу яздагы беренче лайыклы хит шуның белән тамам. 10 башкаручы арасыннан кем иң яхшысы булыр? Моны вакыт һәм сезнең тавышлар хәл итә. Үзегезгә ошаган җырлар һәм клиплар өчен тавыш бирергә онытмагыз. 5533 номерына җырның исемен генә юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Мәйдан ТВ сайтында. Бүгенге лайыклы хит тапшыруын мин Илмира Нәгыймова алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр, кызлар, сезне кабаттан бәйрәм белән котлап китәсем килә.
бәхетле булыйк.